Күптән түгел генә Казанда күренекле дәүләт һәм партия эшлеклесе КПССның Татар өлкә комитеты беренче секретаре Фикрат Әхмәтҗан улы Табиевка багышланган Фикрат Табиев дип исемләнгән китап тәкъдим ителде. Китапның авторы Раил Вахитов. Тулырак мәгълүмат алдагы видеоязмабызда. Күренекле дәүләт һәм партия эшлеклесе КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре, Казан, Яршаллы шәһәрләренең шәрәфле ватандашы Фикрат Табиев турындагы чираттагы басма. Бу китап Мәскәү татарлары штабы оешмасы ярдәмендә бастырылган. Мне хотелось поделиться своим мнением или своими впечатлениями. Мин аны бик яхшы белә идем. Шуңа да үз фикерләрем белән уртаклашасым килде әлеге шәхес хакында, Фикрат Әхмәтҗан улы Табиев хакында. Шуңа да китап язарга уйладым. Бер китап язган идем. Бусы икенчесе. Әлеге китабымда мин аның тормышта нинди кеше икәнен ачыкларга теләдем. Дуслары фикерләрен белергә, тупларга тырыштым. Аның белән эшләгән хезмәттәшләре, шушы шыр кешеләре аның турында нинди фикердә булуларын ачарга тырыштым. Шулай итеп, минем бәхетемә 40-тан артык кеше фикерен туплый алдым. Фикрат Әхмәтҗан улы Табиев 1928 елның 4 мартында Рәзән өлкәсе Ирмеш районы Әҗе авылында дөньяга килгән. Владимир Ильич Ульянов-Ленин исемендәге Казан дәүләт университетында белем ала. Фән өлкәсенә кереп китеп, Казан дәүләт университетында доцент, мөгаллим булып эшли. КПССның Татарстан өлкә комитетында фән, мәктәп һәм мәдәният бүлеге мөдире вазифаларын башкара. Соңрак КПССның Татарстан өлкә комитеты беренче секретаре булып билгеләнә. Әфганстан Демократик Республикасында гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илче булып тора. РСФСР Министрлар Советы рәисенең беренче урынбасары итеп билгеләнә. Аннан Федераль Милек фонды рәисе бурычларын үти. Нефти холдинг компаниясе ябык акционерлык җәмгыятендә өлкән киңәшче булып хезмәт итә. Ниндирәк кеше, потому что он ведь уникальный, непонятный кеше получается. 20 елда Татарстанда, как будто теге волшебник кебек, Татарстанны менә үзгәртеп, значит, һаваны җиргә, җирне һавага, суны туктатып инде монда бит менә сез уйлagыз, 20 елда монда бит 500 тысяч населения Челны, КамАЗ, Лениногорск, Минибаевск, безнең бер нәрсә юк я. Вот. И поэтому ул теге менә бик кызык ул кешегә. И непонятно ул кешегә, феноменальность. Шуңар менә хәзер без инде уйлыйбыз икенче том ясарга, күп кеше бик безгә үпкәләп инде нигә безне сорамадыгыз. Анда бик уникаль фотографиялар бар, менә карагыз да, алар беренче тапкыр бездә. Вот, шуңар инде без шундый без Мәскәүдә продолжаем делать Табиева, да? Без шул эшне дәвам итәбез Мәскәүдә. Фикрат Табиев бик күп дәүләт бүләкләре, Татарстан Республикасы алдындагы хезмәтләре өчен, Октябрь революциясе, Халыклар дуслыгы орденнары, 5 Ленин ордены белән бүләкләнгән олуг шәхес. Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Гадәттәгечә безнең тапшыруларда сезне кызыклы кешеләр белән очрашулар көтә. Бүген студиябызда кунакта Мәскәү татарлары штабы координаторы Рөстәм Җамалиев һәм сүзебез штабның хезмәте, татар теленең язмышы, милли хәрәкәт турындагы фикерләре белән аның белән уртаклашачакбыз. Хәерле көн, Рөстәм әфәнде. Исән имин генә килеп җиттегезме? Яхшы, хәерле көн. Сәлам сезгә Мәскәүдән. Рәхмәт, рәхмәт. Казан ничек каршылады? Дусларны күрдегезме? Дусларны күрдек, менә кичә барысы белән дә очраштык. Бүген безнең тоже менә бик зур мероприятие 3 сәгатьтә була. Значит, Татарстана 20А. Анда штаб дигән бер оешма бар инде. И получается без менә штаб, була штабта инде. Менә тоже менә вакыт булса килегез, бик кызык мероприятие була. Безнең тамашачыларыбыз да ишеткәндер, сән дә бүгенге матур бәйрәмдә очрашулар насыйп булсын. Менә штаб дип сөйлисез. Нәрсәне аңлата? Сезнең военный шундый бер оешмамы әллә шулай штаб дип калдырдыгыз гынамы сүзегезне? Ул безнең башта инде шундый штаб дип атагач инде. Без аннан соң шулай калды да ул. Менә 97 елны без килдек, мин килдем Мәскәүдә. Мин инде шул менә Табиев Фикрат Әхмәтҗан канатасына кереп инде, шул DL16 клуб янында, шунда без шул штабны инде барлыкка китереп инде шундый оешма булды безнең. Шул инде бүгенге көндә бөтен татарларның сөйләшү
урынны кебегрәк аңларгаймы? Ну, Бәйрәмнәр үткәрү, очрашулар Безнең үткәрү. бит Мәскәү бик зур. Әйе. Безнең күп кеше бу национальный татарской тема белән шөгырьләнә, и шуның бер зур шөгырьләнүчеләр, шулар инде без. Сезнең штабыгыз. Сезнең штаб татар инде, да. Менә Фикрат Табиев турында китап турында сүз алып бардык, әле генә сез аны оештырдыгыз. Менә нинди теләк белән нәрсә әйтергә теләдегез ул китапта безнең тамашачыларыбызга җиткерегез әле? Ну, безнең бу китап барлыкка килде. Ул башта бер ел элек, 2 ел элек без һәр ел аның, значит, туган көненә очрашабыз, диаратка барабыз, дуга укыйбыз. И шунда менә без чыгыш буенча күп кешеләр сөйләй, менә аның дуслары, и шуларны без хотели барсында бер китапка җыярга. Бу китап не стандартный китап, потому что бу не автобиографический. Менә 40 кешене без алдык, аның якын кешеләрен, ничек алар танышканнар, нинди были смешные истории в жизни, как аларның и какой он в жизни был, а не сколько на работе, менә сколько дуслар арасында уртаклашкан вакытта, менә нинди ул шунда булган дип. Дөрестән дә шушы китапта инде күбесе фактлар җыелган име. Аның характеры, аның дөньяга карашы, дусларына карашы, гаиләсенә карата мөнәсәбәтләре барысы да шунда тупланган. Шуны әйтәсез килә? Барысы да шунда тупланган, но барыбер без куалабыз үзебезнең фикердә, что феноменальная личность Табеева ул до конца не проанализирована и не изучена. Потому что был феноменальный әйбер менә 20 елда шундый подъем ясап инде, шундый йоштырга, шундый менә монда стройкалар, заводлар ниләр, поэтому без и дальше будем продолжать. Менә хәзер кешеләрдән тоже менә бу автор, значит, Рамил Вахитов эзлей материаллар, моны без бу эшне без тамамлабыз. Тагын бер китап күрергә, бу инде икенче китап булды, өченчесендә күрергә мөмкинчелек туар кирәк. Менә сез әңгәмәләрдә, газет, журнал битләрендә әйтергә яратасыз, без татар егетләре мөселман булсын дип тырышабыз дигән сүзләрегез бар. Ничегрәк басым ясыз бу сүзләргә мәгънә саласыз? Ну, монда татар кешеләре, алар все-таки основа воспитания, фундамент булырга тиеш, наверное, мусульманство, да. Менә бу мусульманство ул какой-то основа бирә. Шуңар без Мәскәүдә үткәрәбез менә шундай акциялар, беренче намаз. Намазда без ифтарлар алып барабыз. Менә без ифтарларда без задача бит не просто ифтар. Менә безнең ифтарларга мәгънәсен ифтарның, нигә ул ифтар, нәрсәгә ул, кайдан барлыкка килгән, нинди фикерләр белән сез ифтарда булырга тиеш, нинди фикерләр белән ифтардан соң булырга тиеш, нинди сүзләр булырга тиеш, нәрсә аралашырга тиеш. Ул бит күп шундый әйберләр, и шуңар без ифтар алдыннан 1 ай, 2 ай перед этим, значит, без алар белән шундый эш алып барабыз, оңната торган. Без ифтарларда, барсында да, вагазда, ифтарда безнең только татар телендә үтә. Менә аннан соң әлбәттә инде сөйләшүебез башында ук әйтеп үткән, бүгенге көндә Мәскәү татарлары сезнең телне өйрәнү, телне саклау мәсьәләсе ничегрәк тора менә сездә? Ну, Мәскәүдә бу мәсьәлә авыррак ул. Мәскәүдә кешеләр татарча әзрәк сөйләшә. Да, без аны аңлайбыз. И без также сез дә аңлайсыз, без дә аңлайбыз, Мәскәүдә татарлар ул Казан татарлары түгел. Основная масса татар Мәскәүдә это Нижгар татарлары, Рязанский, Ульяновский, значит, Крымский инде. Без барсы белән дә дуслашабыз, барсы белән дә аралашабыз. Шулай ук без хәзер бик зур менә бер 4-5 ел эшләйбез, башкортларны да үзебезгә, значит, катнаштырабыз. И без менә и 2 ел без ифтарларга, мәҗлес, концертларга тюркский халыкларды да җыябыз. Менә анысы Мәскәүдә бер кеше эшләми инде. Менә ул безгә как-то без аны уйладык та, менә без тюркский канатказга алдык та. Менә без җыелабыз. Тюркский народы, нагайцы, уйгуры, карачаевцы. Алар барсы да сөйләйләр үз телләрендә. И без аларны барсында утырып, полностью аңлап утырабыз. Безнең бер тел. И шуңар без интеграция тюркских народов Мәскәүдә киләсе елларда без бу эшне тоже дәвам итәбез. Менә сез шулай ук әйтергә, без Мәскәүдә танылган шәхесләр белән матур-матур очрашулар оештырабыз.
Ул очрашулар кемнәр килә анда? Сезнең бөек кешеләр кемнәрне әйтеп үтәсез, кемнәр белән аралашып торасыз? Ну, менә бу безнең инде ул тема теге татар кризисы монда булгач, без шундый клуб организовали, уртак фикер. Менә бик зур рәхмәт монда менә главный редактор «Звезда» Поволжья, Римзиль Валеев, Руслан Асин, значит, бик күп шигырь яусучылар, шагыйрьләр, күп кеше безгә килде, безнең менә аңлатырга бу проблеманы. И ул бик зур безгә ярдәм булды. Да. Мәскәүдә без чакырабыз бөтен геройларны, военачальникларны, значит, академик, профессорларны, менә студентларга безгә татар нәселле, и без чакырабыз студентларга, безгә менә үрнәк кирәк. Безгә бит кирәк на ком-то воспитывать, менә кемнәр үрнәк алсын, кем белән аралашсын. Шуңар без менә шундый кешеләрне гел чакырып торабыз, и гел шулар белән яшьләргә шундый без очрашулар оештырабыз. Очрашулар дигән яшьләр дип сөйли башладыгыз. Менә сез Татарстаннан да башка җирләрдән дә сезгә укырга күп яшьләр килә. Шулар арасында татарлар күп бит инде, Аллага шөкер, безнең белемгә омтылыш бездә бар халыкта. Ничек каршылыйсыз? Аларны үзегезнең штабыгызга, үзегезнең канатыгыз астыгызга аласызмы? Ну, тырышабыз алырга. Монда бит тоже яшьләр безнең бит кайберсенең ичендә бар иманы, аның рухы, миллилеге бар. Кайберсендә юк инде менә, кайберсендә әзрәк. Шуларны без инде кузгатып, шуларга без объясняем инде, безгә чакырабыз. Безнең зур 20 институт бар Мәскәүдә. Һәрбер институтта безнең представитель бар. Менә 1 сентябрь штабның кешеләре бар. Менә 1 сентябрьдән без аларны уже үз безнең канатка алабыз. Менә аларны эзлисез, табасыз, аралашасыз, үзегезгә чакырасыз, оешмага име? Менә без отдельно инде менә бар силовые структуры, менә милицейский училищелар, институт прокуратуры, Кутафьев институт, юрфак МГУ. Менә анда, значит, юристларны без отдельно җыябыз аларны. Бар Мәскәүдә 3 основной медицинский институт. Менә шулар арасында безнең оештырган клуб Гиппократ дигән медиклар инде без шул ук беренче көннән бөтен студент медиклар Мәскәүдә безнең бар шул клубка профессор, академикларны чакырып инде ничек аларга карьера ясарга, ничек аларга Мәскәүгә урнаштырырга инде үзлеген шулар белән шунда эш алып барабыз. Мөмкинчелегегездән чыгып ниндидер бер ярдәм күрсәтәсез, юлга салырга тырышасыз, шулаймы? Тырышабыз. Менә килде 3 малай. Берсе Аксубаевский, берсе Муслимовский, берсе Азнакаевский. Килде аларга 17-18 яшь. Менә алар студентлар, татарлар, авылдан булса нәрсә эшләргә. Куркып калмасыннар дип. Ул килә безнең штабка. Шул бер көндә аның татар милиционерлары да дуслар, татар врачлары да дуслар, стоматолог та татар, адвокат та татар. Игел аның уже бер көндә 20-30 татар дусты Мәскәүдә була. Яхшы, бу мәсьәлә әлбәттә бик зур мәсьәлә. Без Сабан туйны да бераз сөйләп алыйк. Ничек Мәскәүдә Сабан туйлар? Ну, Сабан туйлар алар күңелле үтә, значит, ул менә без 3 еллык инде «Приведи друга» дип шундый акциядә дә үткәргән бар инде да. Ну, безнең уйлаганча Мәскәүдә безнең 8 округов. Менә бик зур парклар бар. Безнең күп кирәк бәләкәй Сабан туйлар. Шушы паркларда Сабан туй оештырырга дигән теләк бар безнең, потому что менә кайбер чакта һава шарты удачный булмый. Берничә көн булырга тиеш ул, һәрбер паркта булырга тиеш ул, в зоне доступности да, и шулай итеп Сабан туй менә без аны используем в своих целях в том, что без анда яшьләрне алып барып шул җырларны, биюләрне, фольклорны күрсәтеп, бу безнең какой-то идеологический рычаг, татар телен прививать итеп, жараттырып, мәгънәсен белеп, без аны шулай используем. Менә без анда алып барабыз да шул Сабан туйны, аннан соң әле үзара обсуждаем инде. Әлбәттә, бүгенге көндә инде сезнең Мәскәү Казан дуслыгы Аллага шөкер әйбәт кенә яши. Җитәкчеләр белән матур иттереп. Җитәкче эшләйбез. Ну, монда бу вопроста ныграк кирәк эшләргә. Менә ищуда нык кирәк эшләргә безнең татарлар, башкортлар белән. Анда 1 миллион татар безнең тора менә. Да, менә без алар белән аралашабыз. Аларда тоже берничә автономия, берничә отделение конгрессы инде. Без алар белән бу безнең татар, башкорт татарлары, ул безнең резерв дип мин шулай атайм инде. Шуның кадәр матур әңгәмә, Рөстәм әфәнде, сезнең белән көннәр буе сөйләшеп торсак та вакыт җитмәс кебек. Бик зур рәхмәт сезгә килүегез өчен. Киләчәктә дә
көндә иншалла очрашырбыз дип, кунагыбызга рәхмәт әйтеп, әлегә саубуллашабыз. Аллагы көннәрдә очрашырбыз дигән өметтә калабыз.